НТР каналында сәләтеңне күрсәт тапшыруы үз эшен башлап җибәрә. Саумысыз мөхтәрәм милләттәшләр, эфирда Ильяс Шәйхмәтов, барыгызга да яхшы кәефләр теләп, чираттагы кунагыбыз белән танышыйк. Фәния Зиннәт Шина 86 яшь, гомер буе колхозда, пенсияга кадәр шин заводында эшләгән. Түбән Каманың иң өлкән блогеры, Инстаграмдагы Нәнәй татар аккаунтын оныгы Альбина алып бара. Бүген студиябызда чыннан зур кунак. Иң улы яшьтәге кунагыбыз Фәния Зиннәт Шина. Инде мин сезгә Фәния әби дип эндәшсәм ярыйдыр. Әби дисәң йомшак йошшы да әйбәт. Менә шулай эндәшәм инде алайса. Йошшы да йомшак әйбәт. Мин әби инде кат-кат әби хәзер. Фәния әби, ничек кәефләрегез, хәлләрегез ничек? Төрле чак балам. Булай Аллага шөкер җырасы инде. Алай үзем карагач, иртән торгач та сөенәм балаларыма. Мәшәкатем тимәде әле тиеп, өстәл кырында утырып, теләп утырам инде. Аллага шөкер әйтәм. Ходай гомерне дә бирде, рәхәтен дә күрдек, мөхмәтен дә күрдек, гомерне биргәч рәхәтен дә күрдек. Үзмәктә яшәйбез дип. Канагатмын. Канагат булырга кирәк балалар. Шөкер булырга кирәк нәрсәгә булса да. Шөкер итеп яшәймен. Нигә? Балаларга балаларым бик әйбәт, оныкларым, бунышкаларым бик әйбәт. Хәзер минем 3нче буында 9 ыштык хәзер. Субханалла. 2 кыз тапканым, үрчемне булдылар. Оныкларым, бунышкаларым шутламайчы 3нче буын 9 ыштык хәзер. Фәния әби, үзегезнең тарихыгызны сөйләп китегез әле. Үзебезнең тарихыбыз инде балам, сугыш вакытындагы нужналар, кайгы хәсрәтләр, ачлык, жалангачлык, мохтаҗлык инде безнең әти киткән вакытта без 5 балайык, без 5 бала калдык. Шулай итеп, аннан кире әтинең әнисе 6, әни 7, бер җанга әнигә 7 җан, менә 7 кашык. Шулай итеп, элекке бит инде запастар юк инде ул. Шундай ниләр белән Бездән кебек тырышып эшләде инде, көн-төн эшләде мескен оҗмакта булсын. Кайсы районда тудыгыз сез? Без Янавыл районында Ушия дигән авылда Ват Ушияда тудык без. Әни кияүгә шунда чыккан. Аннан соң Кызылҗарга сугыш вакытында җәтим калгач инде туганнары кырына әни алып кайтты инде Кызылҗар дигән авылга. Шубашкирәгә инде алып кайтты. Татарстанга кайчан килдегез? Анда 72 елның ахырысы ул. Монда 72. Монда кайсы шәһәргә? Түбән Камага килдегезме? Нигә шушында килдек инде. Шунда килдек минем рәиснең инде иптәшемнең энесе монда ул шакырды да, шулай итеп монда килеп, аннан соң башта изоляциядә эшләдем, менә шу торбалар, ниләр 3 ел, 4 еллап эшләдем инде. Аннан соң ана Шиннидә эшләдем 9 жыл. Нигә 7-ле ашкыш белән 24-ле ашкыш кесәдә инде. Шалтыр ниләрне торбаларны ашып, жабып, истисар булып шундай ниләр. Сез инде димәк бөтен әйберне күргәнсез инде. Бөтенсен дә күрдек, әлхәмдулиллах. Бөтен әйберне күрдегез дигән сүз ул чыннан да бөтен әйбер, чөнки сәләтен күрсәтеп тапшыруында без гадәттәгечә кунакларыбызның сәләтен тәкъдим итәбез. Фәния әбинең сәләте бик үзенчәлекле, ул бүгенге көндә 86 яшен куса да интернетта утыра. Дөрес бит? Дөрес. Рәхмәт сезнең аркада. Интернет ул сезнең күз алдыгызда нәрсә ул? Менә аңлатып китә аласызмы шуны? Нигә кызны бунышка төшерәдер я? Мин аны дуслары өчен нәдер тидерим. Хәзер берсенә хәзер аңлаймын ди. Телевизорда күрсәтәләрдер инде бу хәзер дип. Бу сезне телефонга төшерәләр дә бөтен кеше карый ала дигән сүз булып чыга. Шулаймы? Шулай дип. Якын, мәгънәсе шул тирә. Шуның өчен гомер буе әйтәм, Аллага шөкер. Бөтен бу ниләр кешеләр мактай хурламайлар. Гомер буе әйттем, кеше хурласа хурласын, Алла мине зурласын дидем. Һәр вакытны кайгы килсә дә, нәрсә булса да буйыкмадым. Кеше хурласа хурласын, мине Алла зурласын, Алла бар алып дидерем.
Allah'a şükür buna bit bu. Allah zırladım. Fani abi, aydagız әле тамашачыларыбызга да сезнең видео сәхифәгездән, видеоблогыгыздан берничә үзек тәкъдим итик, аннан соң әңгәмәбезне дәвам итәрбез. Нәнәй, блогер буласыңмы? Boya bir. Әйе. Onda нәрсә эшләйсең соң? Менә мин сине төшерәм дә, бик кызык бит инде сине төшерергә, әйме? Сине карарга яраталар, әйме? Менә сиңа аннары видеога төшерәм дә интернетка куям. Рөхсәт итәсеңме? Ne yaray? Ярар. Аннары газетка язсалар синең турында нәрсә була? Шат буласың. Дип язалар микән? Әйбәт, клёвый әби була дип. Бик бар дип. Куябызмы? Нәбә куябыз öyleyse. Karagız әле. Bu güllerime benim. Güllerim şeşek ata. Güllerime su sibigіз. Güllerim şinmesinler. Gülü şingen, üzü küpten şingen ol demesinler. Студиябызда кунакта Фәния Зиннәтшина, әңгәмәбезне дәвам итәрбез. Фәния би, үзегез менә видеоларыгызны утырып караганыгыз бармы соң? Үзегезгә ошыймы? Алай кыз Күрсәтмиләрме сезгә? Бүтән җирә күрсәтмә, кыз конышка күрсәткеле инде алай. Кызыклы чыгамы соң видео? Шүкелмәй микән типләр тә куядыр инде. Акшай. Минем әби баба әйтмеши, олы кешедән көләргә ярамый, авыру кешедән көләргә ярамый, авыру кешедән көләргә ярамый, олы кешедән көл дигән, әйме? Шуңа күрә кызыклы булса бик тә яхшы бит инде, кешенең кәефен күтәрсә. Кешенең күңеленә хуш килсә, яхшы бит инде. Үзеңә дә күңелеңә ни була, рәхәт булып китә. Менә шушы сезнең интернетка видеолар кую ничек башланды соң гомумән? Ничек тәкъдим иттеләр сезгә? Оныгыз бит инде, әйме? Менә кыз шулай ризасыңмы диде монышка. Уйлап тордым да, мондык булай окуга килермен дип кем уйлаган аны, башка килеп җитмәй. Тиз генә. Ярар, әйттем, нәрсә булган дидем. Аннан кире корреспондент килде инде хәзер, анда тагы шулай әйттем, сөйләдем инде, ул шулай алып китте, газетка язарбыз диде инде, әйтеп. Әле газетта чыккан микән, юк микән? Бүгенге көндә сезгә ничә кеше язылган беләсезме соң? Юк, белмәймен, балам. Сезне 2000-гә якын кеше күзәтеп бара бүгенге көндә. Субхан. Ул бит менә 2000 дигән сан ул әйткәч кенә җайла. Күз алдына китерсәң, ул бик күп кеше бит. Күп кеше басып тора бит анда. Әйе. Шулар барысы да сезне күзәтеп бара бүгенге көндә. Шуңа күрә туктамагыз, шулай дәвам итегез. Ой, Аллаһым, гашык ятта бит. Әле үзегез килеп сорагыз оныгыздан. Берәр видео төшерик әле? Берәр нәрсә төшерик бүген дип. Чөнки көн сайын нәрсәләр булса куярга кирәк. Менә олы кешеләр бит инде гадәттә интернетны сүгәләр, орышалар. Начарлы әйбер, зыянлы әйбер, анда әйбәт әйбер юк диләр. Менә сезнең ничек фикерегез? Ничек әйбәт әйбер булмасын. Төрле ниләре, акыллары бар, акылсызлары бар, төрлесе бар аның. Ничек начар булсын ул, әйбәт. Алда көнгә яшәргә дә, нигә дә, карт кешегә дә ул бик әйбәт әйбер. Элек бит булмады безнең. Нидән телефонда булмады, нидә булмады, районда да юк аның тәндәй. Хәзер бөтен нәрсә бар балам. Аллаһка шөкер, нәрсә булса да, бөтен җиргә дә иркен, бөтен җиргә дә рәхәт, нитмәсен, буйыкмасыннар, хурланмасыннар, канагат булып яшәсеннәр барысы да. Менә шулай, мөхтәрәм тамашачылар, тормышыгызга шөкер итеп яшәгез дип әйтә. Шөкер итеп яшәгез. Тигез мәхәббәт белән, хәерле гомер белән шулай итеп яшәгез. Балалар үстереп, куанышы белән көн тусын, мәхәббәт тусын, бәхет, тәүфыйк тусын. Фәния би, сезгә интернетта, сәхифәгездә котлаулар бүлеге ачарга кирәк, чөнки бик матур теләкләр телисез сез. Бик матур. Амин дип кенә утырасы килә. Инде тамашачыларыбызга сәхифәгездән тагын берничә өзек тәкъдим итик. Менә мондай җыерылып интеп торамы? Голубцага алып булмай баларны. Сынып бите, менә мондай шадыра-мадыралы ниләрне алып булмай. Менә бу тышлары, кара минем балдакым шу төшә. Менә бу тышлары бөтен җире шумасы кирәк. Буларны шума кирәк. Монда кун яра. Менә нинди мотор. От шибәрә би булгансың, нәнәй. Молодец, во. Әңгәмәбезне дәвам итәбез. Фәния би, менә подписчикларыгыз артканнан арта бара дибез бит, әйме? Бу бит инде
теге танылу дигән сүз. Гомумән сезгә киләчәктә бәлки берәр айдан, 2 айдан шундый танылган кеше булу әйбәт булыр име, ничек уйлыйсыз? Теләгегез юкмы андый? Ул тикле теләкләр жоқ инде, булай да бик зурладыгыз, бик әйбәт, рәхмәт. Бу тикле җирләргә килеп, аны төшкә дә керә торган нәрсә түгел бит инде. Исән сау Хәзер эшләгез. сез безне зурлыйсыз. Андый сүзләр белән. Әле бит язылучылар сезгә ниндидер бүләкләр дә бирәләр дип ишеттем. Бирәләр, бүләкләр дә җибәрәләр, моның картыннан. Әле тәмнәй берләр дә җибәрәләр. Аннан кире берсе җибәргәне зур, букет җибәргән, гел җимештән генә. Менә бит язылучылар булу ни әйбәт. Шулай итеп җибәргәннәр, анда төрлечә ниләр, пистеләр, ниләр, шундай ниләр, төрле тәмнәй берләр вайтак җибәрделәр. Рәхмәт. Эшләре уңышлы булсын, куанычлы булсын, бәрәкәтле булсын, кайгысыз гомер итсеннәр барысын да. Көн тусын, куанычлы тормыш тусын барысына да. Кайгы хәсрәт тумасын. Берегезгә дә. Сезгә шушы сәхифәгезне, видеоларыгызны төшерергә бер оныгыз гына булыша бит инде, әйме? Оныкларыгыз бик күп дисез. Менә калганнары нәрсә әйтәләр соң? Каршы килмиләрме? Ник син әбидән көләсең, ник видеоларны куясың, әби төшермә дип бер кеше әйтмәде. Юк, ниткәш ашып карайбыз. Безнең нәни әйбәт дип бактаган булалар инде шунда. Гомумән бу көнгә кадәр бер кеше дә тәнкыйть сүзе җиткермәде әле. Юк, җиткермәде. Алайса сезгә төшерергә булай булгач. Шулай итеп, әле нитәләр, вата сөйнеп торалар. Ничә ашсаң да, нәнәйсен, сине күрәбез дип, нитеп кенә торалар, сөйнеп торалар. Фәния би сезгә киләчәктә дә менә шундый сау сәламәт, менә елмаеп тора торган кеше булып яшәргә ясын, авырмагыз. Инде студиябезгә килгәнегез өчен сезгә баш иеп рәхмәт әйтәбез. Киләчәктә менә шулай видеоларны төшереп, кешеләрне сөендереп, иҗат итәргә ясын сезгә. Амин, шулай булсын. Барчабызга да Ходаем кайгысыз, хәсрәтсез гомер бирсен. Булган бирсә, Ходай Тәгалә гомерне, тазалыкны бирсен, балам, кайгы хәсрәт бирмәс, тазалыкны бирсен. Тазалык булмаса, аның яшәүнең бер кызыгы да юк. Амин. Тазалык, исәнлек, саулык, сәламәтлек, тигезлек бирсен барчагызга да Ходаем. Уңышлы көннәр, айлар, җыллар тусын, җыллар имен булсын. Без бигрәк интектек инде сугыш вакытларында ашка, нигә, нужнага. Андый көннәр килергә язмасын инде. Аларны күрергә язмасын. Бәхетле балалар, бәхетле сабыйлар үстереп, аларның рәхәтен күрегезгә язсын. Балаларыңның балалары, минем шикелле 3-нче, 4-нче буыннарны күрергә язсын сезгә. Амин. Фәния би, сез инде әлеге минуттан безнең тапшыруыбызның, безнең проектның катнашучысы, аңлыйсызмы? Шуңа күрә хәзер җиңүгә генә алга барабыз, җиңүгә. Ә без тамашачыларыбызга әйтеп куябыз, Фәния әбигә тавыш бирәсегез килсә, аның видеоблогы сезгә ошаса, инде көтеп калабыз сезнең тавышларыгызны. Картаямын исең йөрәк, маңгайлар сырланса да дип җырлый безнең халкыбыз. Чыннан да барыбызга да Фәния би сыман тормышны кадерләп, яратып, һәр көннең тәмен тоеп яшәргә язсын дигән теләктә, мин Илья Шәйхмәтов сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр саулашам. Исән-имин булыгыз.